Исәнмесез, мөхтәрәм тамашачыларыбыз. Сез татарлар тапшыруын карыйсыз. Көн сайын диярлек без сезгә милләт тормышында булган иң мөһим һәм кызыклы яңалыкларны җиткерәбез. Бүген безнең программада. Читтә яшәп, туган телгә мәхәббәт уяту җиңелме? Кемнең өендә ул яшьтәге кеше бар? Нәнәйек дигәндә, дәвәни, картатай диләр бит инде. Олар әле сөйләшәләр. Кемнең әтиянисе чип-чиста рус телендә сөйләшә, әнә шул балалар белән әлбәттә кыен. Ульяновскида яңа башлангычка нигез салынды, ислам мәдәни үзәге ачылды. Монда башка милләт, башка халык арасында татарларга әлбәттә ул җиңел түгел. Шуңа күрә моның кадәр эшләр эшләү, мондагы инде халыкка, монда яшәүче татарларыбызга Аллаһның рәхмәте булсын, бик зур тырышлык. Уфа Нур татар дәүләт театрында премьера. Остана шәһәренең татар-башкорт мәктәбенә 25 ел. Хәзерге вакытта беренче укучыларның балалары Якшәмбе мәктәбенә йөри. Рәхмәт белдерәсе килә укучыларның ата-аналарына дөрес тәрбия биргәннәре өчен. Без сезне беләбез, без сезне кадерлибез. Шундый шигар белән Магнитогорскида татар теле укытучылары бәйгесе узды. Металлурглар шәһәре тарихында мондый чара беренче тапкыр оештырылды. Татарча бер авыз сүз белмәгән балаларга туган телгә мәхәббәт тәрбияләргә тырышкан укытучылар булмаган мөмкинлекләрен табып, ничек эшләргә икәнен күрсәттеләр. Балаларның татар телен кызыксынып һәм теләп өйрәнүләре нәкъ менә алар аркасында икәнлеген жюридә булганнар тагын бер кат инанды. Конкурс барышын Гилдар Хафизова күзәтте. Конкурста 4 укытучы катнашты. Икесе Магнитогорскидан, Уй районының Әмин мәктәбеннән һәм Агап районының Первомай авылыннан. Жюри әгъзалары башта конкурсантларның дәресләре белән таныштылар. Бәйгенең икенче этабында укытучылар татар халык мирасы темасына дәрес проекты тәкъдим иттеләр. Фәнүзә Бикулованың бу конкурс беренчесе түгел. 30 елга якын Әмин авылы балаларына туган телне өйрәтә ул. 90-нчы елларда биредә татар теле һәм әдәбияты атнага 2 сәгать, 2нче сыйныфтан 11нчегә кадәр укытылса, хәзер балалар туган телне 5нче сыйныфтан гына өйрәнә башлый һәм атнага 1 сәгать кенә дәвам итә. Фәнүзә Хаҗи Мөхәммәд кызының төрле ысуллар кулланып, тәрбияви дәресе мисалы Магнитогорскның тәҗрибәле укытучыларын сокландырды. Югары профессиональный укытучы дип бәйләделәр аны. Чтобы вырасти ребенка, мы должны поливать и поливать нашими традициями, нашими добрыми словами. У меня все. Исәнмесез балалар? Исәнмесез Альбина апа. Хәлләрегез ничек? Альбина Гафарова Магнитогорск халыклар дуслыгы йортында татар теле дәресе алып бара. Аның түгәрәгендә балалар 2 төркемдә шөгыльләнәләр. Моннан тыш ул олларга да дәресләр бирә икән. Анда башка милләт вәкилләре дә килә. Ләкин аның төп игътибары балаларда. Максатым аларга татар телен, мәдәниятен һәм әдәбиятен, язучылар һәм аларның иҗатын белдерү ди мөгаллимә. Кыш, весна, яз. Молодец. Магнитогорскида балаларны татар теленә өйрәтү буенча тагын бер түгәрәк эшли. Ул шәһәрнең 31нче мәктәбендә 4 ел алып барыла. Рус теле һәм әдәбияты укытучысы Эльвира Әлмөхәммәтова Казан университетында читтән торып укыганнан соң татар теле укытучысы белгечлеге алып эшли. Балаларга мин һәр вакыт сөйлим шигырь, үзем яратканым. Иҗади укытучы. Жюри әгъзалары Агап районыннан Гөлсинә Сванбаеваны шулай билгеләп үттеләр. Первомай авылында 13 ел татар теле түгәрәге алып бара ул. Башта мәктәптә укыта, аннары клубта түгәрәк оештыра. 15 бала атнага 2 тапкыр йөреп татар телен өйрәнәләр. Балалар Татарстандагы җәйге ял лагерына барып кайтканнан соң татар телен өйрәнергә теләүчеләр саны артты ди Гөлсинә Мисалих кызы. Укытучылар үз дәресләре проектларын яклаганнан соң сүзне жюри әгъзалары алды. Аларның сүзләре бәйгедә катнашучыларга карата соклану гына иде. Если на урок, это обязательно. Ты должен прийти и сидеть. А кружок «хочу, приду, хочу, не приду». Это значит, каким должен быть преподаватель, чтобы к нему дети приходили и делали такие результаты. Поэтому, действительно, биг зур рахмет.
Укытучыларга гөлләмәләр, акчалата бүләкләр тапшырылды һәм хезмәтләре өчен рәхмәт сүзләре җиткерелде. Бик зур рәхмәт шундый зурлаганнарга безне. Инде без бер-беребезне инде күрәбез, беләбез, бергә тырышабыз. Татарлар белән бөтен җирдә дә сөйләшү күңелле дә ул. Нәрсәдер барыбер алып кайтасың. Менә бүген һәрберсенең чыгышын күрергә кирәк булган. Әйбәт булыр иде һәрберсен күрергә. Потому что һәрберсенең чыгышыннан нинди дә булса бер яңа әйбер күрәсең. Үзеңдә булмаган. Я бы вообще хотела, чтобы этот конкурс расширил свои границы. И чтобы сегодня у нас было не 4 преподавателя, а 24. Почему я думаю, что количество людей, допустим, участвующих в конкурсе увеличится? Потому что мы со следующего года в нашем отделении проводим уже не внеурочную деятельность по изучению татарского языка, а урочную, потому что мы внедряем родной язык, который будет для всех первоклассников, некоторых первоклассников, татарским. 31-нче мәктәп директорының бу шатлыклы яңалыгы белән Магнитогорскида татар теле укытучыларының беренче конкурсы тәмамланды. Әмма чарадан беркем дә тараларга ашыкмады. Истәлеккә фотога төштеләр. Укытучылар тәэсирләре белән уртаклаштылар. Ә мәктәп һәм татар җәмәгатьчелеге җитәкчеләре шәһәрдә татар телен укыту, аны үстерү турында фикер алыштылар. Яңа уку елыннан башлап тыгыз хезмәттәшлек итәргә килештеләр. Гөлдар Хафизова, Татарлар, Магнитогорск. Ульяновск өлкәсендә кабат матур яңа башлангычка нигез салынды. Өлкә үзәгенең Идел Аръягы районында ислам мәдәни үзәге ачылды. Узган ел шундый үзәк шәһәрнең Зөя Аръягы районында эшли башлаган иде. Хәзер бу үзәкләрдә кан кардәшләребез намаз уку, дини бәйрәмнәребезне уздыру белән бергә гарәп һәм татар телләрен өйрәнү курсларына да йөри һәм мәдәни чараларны да үткәрә алачаклар. Өлкә һәм шәһәр җитәкчелеге белән уртак тел табып бина алуга ирешү, аны төзекләндерү һәм яңа эшне оештыру серләре белән Рамис Сафин таныштыра. Ульяновск шәһәрендә мондай ислам мәдәни үзәкләре ачу башта Идел Аръягы, хәзер Зия арты районы башлыгы. Шәһәр мэры урынбасары Наил Юмакуловның зур тырышлыгы нәтиҗәсе. Ул районда еллар буе ташланып хәлдә булган бинаны район автономиясенә түләүсез бирү турында карар кабул итте. Ә коммуналь хезмәтләрне яңа хуҗалар үзләре түләячәк. Хәзер биредә атна сайын мәдәни һәм дини чаралар уза, намазлар укыла, дәресләр алып барыла. Ә чираттагы ислам мәдәни үзәге 25 меңгә якын татар яшәүче Идел арты районында ачылачак. Аны ачу тантанасына бүген тирәк күрше төбәкләрдән дә килүчеләр байтак. Иң зур делегация Татарстаннан. Татар дөньясында менә мондый шәһәр уртасында әле менә шулай музейында татар йортының да һәм шул вакытта халык өчен менә шул бүген ислам үзәген ачуы мин аны тагын бер әйтәсе килә, иң зур теләгем менә бу барышта эшләр алар менә монда утырган вади халык безнең апалар, абыйларга һәм инде киләчәк буынга эшли торган биналар булсын иде. Татарстан районы булгач, анда җиңелрәк эш бара. Ә монда башка милләт, башка халык арасында татарларга әлбәттә ул җиңел түгел. Шуңа күрә моның кадәр эшләр эшләү, мондагы инде халыкка, монда яшәүче татарларыбызга Аллаһның рәхмәте булсын. Бик зур тырышлык, бик зур хезмәт. Инде Аллаһ Субханаһу ва Тааля алга таба да хәерле хезмәтләр насыйп итсен. Хәзрәт дөрес әйтә, Рус төбәгендәге күп милләтле шәһәр үзәгендә шундый татар үзәге ачу җиңелләрдән түгел. Мондый урынга күпләрнең күзе төшми калмагандыр. Шуңа күрә дә узган елның август айында тизилеп килүче Нарат бураны ут төртеп яндырдылар. Ләкин әлеге идеяның авторы, район татар автономиясе рәисе, мәхәллә җитәкчесе Рафаэль Нәҗметдинов куркып кала торганнардан түгел. 7 ай эчендә яңа бура куеп, дуслар ярдәме, эшмәкәрләр белән бергә аны файдалануга тапшыра алды. Аллаһка шөкер, бер руководитель әйткән иде, моны нидә булды? Шуңдан 1-2 мәртәбә мотор ясасаң Рафаэль ясатнабыз дип. Шуңа күрә безнең эшмәкәрләребезнең ярдәме аша бу бик тиз, бик матур килеп чыкты, Аллаһка шөкер. Бик зур рәхмәт барчасына да, кем булышканнарга. Авырлыклар артта калды. Бүген кем әйтмешли, дошманнарны көнләштереп, дусларны сөендереп, район үзәгендә 9 картлы йортлар уртасында татар утары ачыла. Бу чыннан да зур бер хуҗалыкны хәтерләтә. Мондагы 2,5 гектар мәйданда мәчеттә узган гасырның 60-70 елларындагы татар авылы тормыш көнкүрешен чагылдырган музейда урын тапкан. Шундый музей йортларда күрсәтмәсәк бар кешеләр мәчеткә дә керә алмый бит. Менә шу данлыклары белән килеп, ул гореф гадәтне саклау гына түгел бит, аны кемгәдер тапшырмасак ул бетә. Менә шушы гореф гадәтләребезне балалар белән ике арада бәйләүче бер
шушы урындыр дип та уйлыйм. Onlar benim yüreğime al sonurla sibeler. Rosalina, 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 Malina. Ayrılsak dost kalırmız, Rosagelim kaygırma. İslam mədəni üzəgi rəsmi açılğançı öz işin başlap jibərdi. Mart-aprel aylarında birdə gün sayın kişilərin iftar məclisləri uzdu. Onda şəhər ölkə җитәкчеләре дә читтә калмады. Ay boyuna şuşunda iftar uzdurduk. Bizden Alkalfa kızları indi. Alkalfa kızları kilip aşarlarga əzirləb, üstellərini əzirləb koyup Bek köp kişi 60'lar, 70'ler, 120, 160'ga hatlı buldu kişiler. Şunday muzeylarımız, şu muzeylarımızga hazır biz balalar bakçasındagi balalarni ekskursiyaga alıp kelirge planımızda tura. Onda уже uşurtqa yazıldılar bizning. Ondagi bizning kun ko'rishning, Tatar muhitining turmushi, dunyosi, balalarni barisi da hatta o'zi bizning millatdan bo'lmagan kishilar da qiziqsinib turalar. İslam mədəniyyət üzəginin tüp maqsadı əlbəttə indi ol tatar həm qərəb tillərində oqura həm yazarğa öyrətü, sabilarga millət tarixi, dinimiz haqqında dürüst məlumat beru. Sir түгел, Россия төбәкләрендә мондай үзәкләр күп түгел әле. Башка төбәкләр белән чагыштырма алганда мин әйтер идем һәр вакытта алдынгы өлешен алып барганын. Инде шуны да күрәсебез килә, монда урта буын булсынмы, өлкән буын булсын, бала чагалар булсынмы, үзләренә урын таба белә. Шушындый чаралар бик тә кирәк дип уйлыйм. Чөнки безнең халкыбызны бүгенге көндә дин өлкәсендә булсынмы, милләт мәсьәләсендә булсынмы, агарту өстендә эшлибез. Аллага шөкер, бер сүздә булып, менә мондый шушындый үзәкләр ачу бүгенге көндә безгә бик тә кирәк. Сымбирның яңа ачылган мәдәни мәгърифәт үзәге җитәкчесе Рафаэль Нәҗметдинов белдергәнчә, җәй айларында малайлар һәм кызлар өчен монда җәйге лагерьга йөри алачаклар. Ә сентябрь аенда балалар һәм өлкәннәр өчен яңа уку елы башланачак. Ульяновск өлкәсеннән Рамис Сафин, татарлар. Мөхтәрәм тамашачыларыбыз, сез татарлар тапшыруын карыйсыз. Программабызның икенче өлешендә Уфа Нур Татар дәүләт театрында премьера. Остана шәһәренең татар-башкорт мәктәбенә 25 ел. Хәзерге вакытта беренче укучыларның балалары Якшәмбе мәктәбенә йөри. Рәхмәт белдерәсе килә укучыларның ата-аналарына дөрес тәрбия биргәннәре өчен. Уфа Нур Татар дәүләт театрында беренче татар актрисасы Сәхиб Жамал Гыйзатуллина Волжскайга багышланган спектакль премьерасы зур уңыш белән узды. Драма язучы Айгөл Әхмәтгалиеваның туташ пьесасы буенча Нурның әдәби драматургия бүлеге җитәкчесе Гөлнур Усманова керткән үзгәрешләр белән куелган. Әлеге куелыш Сәхиб Жамал образы аша 20-нче гасыр башында татар театры формалашкан чорга, милли театр төзибез дип янып йөргән артистларның авыр тормышына бераз тарих пәрдәләрен ача. Премьерада үз хәбәрчебез Гөлшат Сафина булып кайтты. Уфа Нур Татар дәүләт театрында беренче татар актрисасы Сәхиб Жамал Гыйзатуллина Волжскайга багышланган туташ драмасы премьерасы уза. Бүген монда әйтерсеңлә туташның рухы үзе килгән. 1912 ел. Зур өметләр баглап, 19 яшьлек Сәхиб Жамал туташ яңа татар театры төзим дип Уфага килә. Авыр булган, җиңел булган, анысы инде әлбәттә зур тарих. Казанда эшләре уңышлы гына барган сәйяр труппасын калдырып, яңа труппа ачып җибәрә ул. Үзенең сәхнәдә уйнавыннан тыш оештыру эшләре, артистлар туплау, репертуар сайлау, режиссура, реквизит, костюмнар барлау, спектакль куярга рөхсәт алу, билет сату. Бу мәшәкатьләрнең барсында үз иңнәренә алган туташ үзе яшь кыз булуына карамастан, труппада каты дисциплина урнаштыра. Галиаскар Камал, Мирхайдар Фәйзи, Гафур Кулахматов әсәрләре иҗат материалы булып хезмәт итә. Шулай ук рус һәм чит ил классиклары әсәрләрендә Островский, Шиллер, Деннери, Мольер, Волжская гранатасында Нур труппасы яратып куйган. Уфадагы татар дәүләт театрына Нур исемен маяк итеп калдырган Сәхиб Жамал Гыйзатуллина Волжскайның исемен мәңгеләштерергә тагын бер адым эшләнде.
Туташка багышланган спектакльнең режиссеры Башкортстанның халык артисты Азат Җиһаншин спектакльнең жанрын театраль роман дип алган. Туташ әсәрен режиссер таләпләренә яраклаштыруга Гөлнур Усманова күп көч салган. Әлбәттә, анда инсценировканы да өстәдек. Без яңа ниндидер үзебезнең художество алымнарны да өстәдек. Ниндидер үзебезнең карашыбызны керттек инде. Бихисап күп тарихи шәхесләр күренә. Алар турында да без мәгълүмат алабыз. Аларның ничек, нинди фикерләү рәвешен, тарихта нинди из калдыруын барысын да күз алдыннан уздырабыз. Шуннан керегез безнең труппага артист булып. Күрсәтегез халыкка, татар кызларын мәсьәләсенә килгәнне. Яшь Сәхип Җамал ролен Чулпан Раянова гәүдәләндерсә, тормышның ачысын, төшесен тотыган өлкән яшьтәге Волжская булып Башкортстанның халык, Татарстанның ат казанган артисткасы Фина Вәлиева уйнады. Спектакльдә күмәк сәхнәләр, персонажлар шактый күп, труппа тулысы белән диярлек катнаша. Театр ул иң беренче очракта, әлбәттә, бөек шәхесләрне, тарихи вакыйгаларны, кешеләрнең үзләренә кырыйдан карау мөмкинчелеген бирә. Һәм дә бүгенге көндә безнең театрыбызда шушы туып килгән премьерабыз, спектаклебыз, әлбәттә, шушы максатны тулысынча үти дип уйлыйм. Сәхнә образы минем Сәхип Җамалым. Аның җан яралары ул чынбарлыкта кичергән. Мин аны аңлап та җитәлмәячәкмен. Мин әле аның аяныч мизгилдә яшәгән вакытын, дәверен гәүдәләндердем сәхнәдә. Аны аңлар өчен, аның асылына төшәр өчен ул бик тирән. Ул миңа табышмак кебек. Спектакль барышында тамашачы сәнгать калыбына салынган тарихи вакыйгалар, шәхесләр белән танышты. Беренче татар актрисасы Сәхип Җамал Гыйзатуллина Волжская узган гади булмаган юлны күзәтте. Шунында спектакль миңа бик ошады. Вакыт сизелмичә үтте, бер тында бөтен нәрсә каралды. Актерлар, артистлар бик яхшы әзерләнгәннәр. Театрда шулай ук Туташ романы авторы белән очрашу да оештырылган иде. Язучы, драматург, Татарстанның журналистлар һәм язучылар берлекләре әгъзасы Айгөл Әхмәтгалиева тамашачыларны кызыксындырган сорауларга җавап бирде. Нур театры ул нәкъ менә Сәхип Җамал Гыйзатуллина нигез салган, ул исем кушкан һәм бүгенгә шәмлән Сәхип Җамал кабызган нурны балкытып яшәүче театр һәм өметләрем бик зурдан. Нур театрының иҗади төркеме Сәхип Җамалның көчле рухын, лидерлык сыйфатларын һәм үз халкына фидакарлыгын күрсәтә алган. Горурланырлык спектакль карадык дип таралышты Нур тамашачысы. Уфадан Гөлшат Сафина, Татарлар. Дәвам итәбез. Астана шәһәренең Татар башкорт мәктәбе үзенең 25 еллыгын билгеләп үтте. Кытлау сүзләре белән Казакстан татарлары һәм башкортлары конгрессы рәисе, шулай ук Татарстан Республикасының Казакстандагы тулы вәкаләтле вәкиле чыгыш ясады. Укытучыларга Татарстан Мәгариф һәм фән министрлыгының рәхмәт хатлары да тапшырылды. Бәйрәм кичәсе укучылар башкаруында матур җыр биюләр белән үрелеп барды. Сүз Әдилә Төхбәтовага. Biz хәләпчәрдән сүзләр ясыйбыз, шуннан соң җырлап укый башлыйбыз. Арба тарта. Астана шәһәре мәгарифе тарихында күренекле урын алып торган һәм 1997 елда ачылган Туган тел татар-башкорт этнолингвистик берләшмәсе элек-электән иң актив татар яшьләрен үзенә туплап, аларны чын милләт җанлы зайлы шәхесләр итеп тәрбияләүе белән аерылып тора. Аның нигезләүчесе җирле татар үзәге активисты Саяпова Зөһрә Алиудин кызы. Бәйрәмдә ул мәктәпнең хәзерге укытучыларына халкыбызның туган телен һәм мәдәниятен саклау буенча ул башлаган эшләрен дәвам иткәннәре өчен үз рәхмәтләрен белдерде. Хәзерге вакытта беренче укучыларның балалары Якшәмбе мәктәбенә йөри. Рәхмәт белдерәсе килә укучыларның ата-аналарына дөрес тәрбия биргәннәре өчен. Якшәмбе мәктәбенең укытучыларына, укучыларның ата-аналарына нык сәламәтлек һәм уңышлар телим.
Тантана сәламләү сүзләре белән дәвам итте. Үз чиратында Татарстанның Казахстандағы тулы вәкаләтле вәкиле Денис Валиев балаларга милли мәдәниятне үзләштерергә, туган телне, традицияләрне, үз халкының тарихын өйрәнергә, халык иҗаты белән шөгыльләнергә һәм аерым рухи ахлакый атмосфера булдыруда этнолингвистик берләшмәнең зур ролен билгеләп үтте. Аллага шөкер, тик ылык кешеләребез генә түгел, яшь укучыларыбыз да ял көннәрендә бу мәктәпкә яратып баралар, туган телләрен яратып өйрәнәләр. Бу гадәттә Казахстан башкалабыз Астана, бөтен Казахстанга да, башка илләргә дә бик матур үрнәктер. Бу көнне актив укучыларының ата-аналарына, шулай ук төрле елларда берләшмә диварларында укыткан укытучыларга рәхмәт сүзләре яңгырады һәм аларның һәрберсенә истәлекле бүләкләр тапшырылды. Рәсми өлештән соң берләшмә тәрбияләнүчеләре кунаклар алдында якты номерлар белән чыгыш ясады. Моннан тыш бәйрәм кунакларын үз иҗаты белән Таң татар-башкорт мәдәни үзәгенең Дуслык халык ансамбле, шулай ук Ялкын һәм Йолдыз яшьләр һәм балалар ансамбльләре сөендерде. Очень много песен мы вместе с детьми разучиваем, какие-то слова даже для себя открываем, потому что то, что наши Ани Бабайлар нас учили в детстве, мы как раз сейчас это тоже вспоминаем еще раз с нашими детьми. Поэтому хочется выразить большую благодарность нашим педагогам, всем тем, кто стоит за основанием этой школы, потому что это очень важный вклад в развитие именно нашей культуры. Безнең мәктәпкә йөргән балаларга бигрәк тә шундый корыштайлык, сәламәтлек, бәхетләр теләймен. Мәктәп үсә берсен, балалар монда килсен, туган телне белсеннәр, туган телне белергә кирәк. Чара кысаларында бәйрәмнең бизәге булып, татар рәссамы Руслан Ибрахимовның күчмә күргәзмәсе ачылышы узды. Бүген ул барлык төрки халыкларга багышланган яңа проектының беренче нәтиҗәләрен тәкъдим итте. Татар язучы Нурихан Фатахның «Сызгыра торган уклар» дигән романы бар. Шул роман миңа бик ошады. Мин иллюстрациялар ясый башладым. Һәм әкренләп ул шундый алар күпәйдылар һәм шундый фикер килде. Күчмә күргәзмә ясарга. Күчмә халык һәм мин дә күчмә рәссам булырга уйладым. Татар-башкорт этнолингвистик берләшмәсенең 25 еллык юбилеен бәйрәм итү бик күңелле һәм игелекле узды. Хәзер балаларны җәйге каникуллар көтә, аннары көз башында алар яраткан укытучыларына кабат киләчәк. Әдиләт Хубатова, Татарлар, Астана шәһәре, Казахстан. Бүген илебездә халыкара балаларны яклау көне, шуңа күрә тапшыруыбызны Роберт Миңнуллин шигырь юллары белән төгәллибез. Балаларның көлешкәнен ишетсен җир, тыңласын җир, балаларның көлүеннән бер чакта да тынмасын җир. Амин шулай булсын. Сау булыгыз.